Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда яңалыклар тапшыруның махсус чыгарылышы. Яңа елга аяк басарга санаулы сәгатьләр кала. Узып баручы елга йомгак ясап, киләчәккә планнар кору матур традицияләрнең берсе. 2025 ел Россиядә һәм Татарстанда ватанны саклаучылар елы буларак үтте. Быел Түбән-Кама халкының бердәмлеге аеруча нык сизелде. Олысы да, кечесе дә махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм кулы сузды. Бүген безнең белән бергә игелекле йөрәкләр төркеме. Һәрберсе зур горурлык белән волонтер исемен йөртә. Исәнмесез? Исәнмесез. Сез көн, төн, ял дип тормыйсыз. Егетләребез өчен тырышасыз. Шулай бит? Әйе, без игелекле йөрәкләр үзәге 2022 елның 22 сентябрьдән оештык. Инде 4нче елыбызны эшләп киләбез. Безнең төп бурычыбыз махсус хәрби операциядә катнашучы егетләргә һәм аларның гаиләләренә булышу. Төп юнәлешләребез яшәү өчен кирәк әйберләр, коры-душлар, исән калу беләзекләре, маскировка шелтәрләре, окоп шәмнәре, оек башлар бәйлибез. Оек башларны бик күп бәйләп җибәрәбез, мендәрләр тегәбез. Ondan соң трусиклар тегәбез, аларны липучкалар белән ясыйбыз, потому что госпитальдә яткан егетләребез өчен аны кигезү җиңелрәк. Ondan соң тагын яулыклар, элек кулъяулыклар шигәләр, шулай кулъяулыклар чыгып җибәрәбез. Чәк-чәкләр пешерәбез, бавырсаклар, үй тыкмачлары кисәбез. Накольниклар, хвостовиклар ясыйлар еще безнең егетләребез. Ondan соң открыткалар, бәйрәм сайын матур открыткалар ясап, аларның гаиләләренә тапшырабыз. Ondan соң егетләребезгә җибәрәбез. Хәрби хезмәткәрләргә һәм аларның гаилә әгъзаларына гуманитар ярдәм җыюда һәм таратуда ярдәм итәбез. Безнең өлешебез шундыйрак. Патриотик чаралар аша, менә кайткан ветераннарыбыз белән без мәктәпләрдә, балалар бакчасында алар белән күрештереп, без балаларда патриотизм тәрбия үстерергә тырышабыз. Ondan соң безнең төркемебез Татарстан рәисе грантын 2024 елда отты һәм уңышлы гамәлгә ашырды. СВО сугышчылары өчен кирәкле әйберләрне ясарга өйрәтергә юнәлгән практик мастер-класслар комплексы өчен менә шушы әйберләрне оттык инде без шушы акчалар белән инде мастер-класслар үткәреп йөрдек шәһәрдә. Училищеларда калмады, институтларда. Безнең менә 2733 сугышчыны кирәкле расход материаллары белән тулысынча тәэмин иттек. Бу инде бик зур цифрлар бит. Сугыш зонасына 100 тоннадан артык уже гуманитар ярдәм җибәрдек. Үзәк эшли башлаганнан бирле 13600-дән артык волонтер катнашты. 13600-дән артык. Бик зур цифрлар. Шундый авыл халкына, шәһәр халкына менә шундый безнең гуманитар ярдәмдә теләп катнашулар өчен бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Безнең менә шушы сухой душларыбыз 200 мең дөнәдән дә артып китте. Исән калу беләзеге 10 мең дөнә, окоп шәмнәре 12 мең дөнә, маскировка шелтәрләре 2 мең дөнәдән дә артты. 10 пунктта менә бу маскировка шелтәрләрен инде безнең 10 пунктта бәйлиләр. Мәктәпләр, училищелар тагын кая, менә шәһәр буенча 10 җирдә. 20 меңнән артты безнең балаларыбыз һәм олыларыбыз язган хатлар һәм рәсемнәр.
Менә шулай матур балаларга, егетләргә матур теләкләр теләп, хатлар язабыз. Мин үзем дә бу эш өстендә әйбәт эш алып барам. Минем хәзер үзебезнең малаебызның да югалганына 9 ай ярым. Һәрбер яңалыкны, шәһәрдә булган яңалыкларны шушы хатларым белән, аның белән бүлешәмен. Бүген әле менә бер хатымны сезгә дә укып күрсәтермен. Солдат егетләргә нинди рәвештәрәк хатлар җибәргәнне. Алар һәрберсе төрлечә була, бүгенгесе менә бүгенчәрәк инде. Сәлам, хөрмәтле солдат. Мин игелекле йөрәкләр волонтеры һәм ветеран анасы. Сиңа чираттагы хатымны язам. Сугыш башланганнан бирле хатлар күп булды. Алар сезнең янга оча торды, без тагын күп чираттагы хатларыбызны язып тордык. Без тылда, тыныч тормышта яшибез. Сез батыр геройларыбыз өчен тәмле ризыклар әзерлибез, оек башлар бәйлибез, мендәрләр тегәбез, токмачлар кисәбез, сет үрәбез. Бу безнең эшли алган эшләрнең бер өлеше генә. Бу эшләребез сезгә өйдән еракта безнең җылылыкны һәм ярдәмне тояр өчен эшләнә. Без сезнең батырлыгыгызга һәм рухи көчегезгә сокланабыз. Зинһар, үзеңне сакла, белеп тор, син ялгыз түгел, синең артыңда бөтен ил, сиңа ышанган һәм синең кайтуыңны көткән миллионлаган кешеләр. Исән имин җиңү белән әйләнеп кайт. Менә шундый беләзлеккә йөрәбез без. Бу беләзлеккә бер 10 минут кирәк инде. Бу безнең егетләргә китә. Алар аны кулына киеп менә шулай итеп. Хәзер күрсәтәм. Менә шулай итеп кулына киеп, алар анда йөрәчәкләр. Бу 5 метр җип була. Чыннан да башкарылган эшләрегез бехисап, окоп шәмнәре, исән калу беләзекләре дисезме? Һәм менә шушы әйберләрне ясау буенча мастер-класслар да оештырасыз, мәктәпләргә чыгасыз, шулай бит? Менә инде коллегам әйтеп китте бит, инде күпме без мастер-класслар үткәрәбез дип, садик балаларына чыгабыз, мәктәпләргә, колледжларга, студентлар янына барып, төрле мастер-класслар үткәрәбез. Менә бу безнең сухой душ, кыры душ дибез инде. Менә бу безнең солдатларга бик кирәкле әйбер. Анда чөнки үзегез беләсез, менә су белән анда бик әйбәт түгел, кырылык бит инде, шуңа күрә менә бу сухой душ аларга жуынырга, сөртәнергә бик нык файдалы. Бу штаб эшләгәндә төрле безнең осталарыбыз килде безнең штабка, үзләренең һөнәрләрен күрсәтәләр. Менә безнең бер булышчыбыз, волонтер, ул 3D принтерда менә шушындый дронга куела торган инде бу ташлый торган шундый шартлаткыч дип әйтегендәйме, дронга куя торган шундый аерым махсус шундый җайланма 3D компьютерда ясый. Менә алар менә мондый вариантта бар, мондый вариантта ясала. Һәм инде менә мондый тагын русча әйтсәк, заряжайка дип атала инде бу автоматның патроннар белән кыра торган җайланма. Моны тоже безнең осталарыбыз 3D компьютерда җайлап җибәрделәр, шуны эшләү буенча. Һәм инде моны безнең солдатларыбыз бик сорыйлар, без аларга инде тырышабыз барсында биреп җибәрергә. Шулай инде безнең менә мондай окопный свеч дибез бит инде, окоп шәмнәре тоже бик кирәк безнең солдатларга. Монда күп инде менә носкилар бәйлиләр безнең апаларыбыз, аларга бик зур рәхмәт. Менә шундый безнең Татарстан флагы белән, Рәсәй флагы белән куеп, шундый җылы носкиларда бәйләп китерәләр. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, солдатларыбызга һәм төбәнкамларга нинди теләкләрегез бар? Беренче чиратта шәһәрдәшләребезгә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Безгә менә шулай безнең штабка килеп, безгә булышканнары өчен, безнең белән бергә булганнары өчен. Без үзебезнең солдатларыбызны онытырга тиеш түгел. Аларга бит анда тагын да авыррак. Шуңа күрә без алар белән бергә булырга тиеш. Монда булсак, без алар белән бергә аларга булышып, алар белән бергә җиңәргә тиеш. Әлбәттә, яңа ел белән котлыйм солдатларыбызны беренче чиратта. Алар җиңеп, тизрәк
кайтсыннар дип теләктә каласым килә бу елда. Һәм инде шуңа истәп тагын әйтәсем килә, менә гармун без бит инде төрле элеккеге Совет чорында кинолардан да карап беләбез, безнең солдатларның бабаларыбызның һәр вакытта да сугыш кырында гармун юлдашчы булган. Алар гармун белән киткәннәр җырлап сугышка. Ул җыр бит инде ул кешене ничектер рухи байыта, аны алга инде рухландырып, дәртләндереп җибәрә. Шуңа күрә хәзер дә инде без күрәбез төрле интернет челтәрләрендә, бүгенге көндә дә безнең солдатларыбыз гармун белән җырлап утырганнарын. Шуңа күрә бүген дә инде мин хәзер үзебезнең солдатларыбызга, аларның әти-әниләренә, туганнарына шушы җырны бүләк итәсем килә. Сағынғанда ақ бұлытқа қара, ақ бұлытлар болып минада, шыбыр, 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 яңгыр диме, күз яшілері болып мені тамам. Шыбыр, шыбыр, яңгыр ява диме, күз яшілері болып мені тамам. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. 2025 ел Татарстанда шул исәптән Түбән Каманың китапханәләр системасында Каюм Насыры елы дип игълан ителде. Әлеге ел кысаларында нинди чаралар үткәрелде? Бу хакта безгә Әнфисә Фәйзетдинова сөйләр. Быел безнең Каюм Насыры елы дип игълан ителде һәм ул безнең инде февраль аенда башланып китеп, ел дәвамында дәвам итте. Үзебезнең шәхсән Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәдә без Каюм Насыры сабаклары дигән бик дә үзенчәлекле проект астында эшләдек. Ул айга 2 мәртәбә социаль челтәрләрдә алып барылды. Анда инде Каюм Насырыйның тәрбияви дәресләрен без халыкка җиткердек, укып җиткердек. Һәм елны инде без менә күптән түгелне яптык. Ул конференция белән ябылды. 30-нчы Татар милли китапханәсе япты әлеге очрашуны инде безнең конференцияны. Һәм шул ук исәптән бит әле безнең бик күп татарча гореф-гадәтләребезне ачкан чараларны бик күп булып уздылар. Ул инде безнең күптәннән килә торган бит инде безнең Кунакчыл Түбән Кама проекты эшләп килә. Әлеге проект кысаларында Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәгенә дә 14 шундый зур очрашу уздырды. Ул инде Лейла ханым да килде безгә, Рауилә Шәйдуллина Мурат, аның китапларын бик күп укыйлар бит инде хәзер шулай бит. Һәм дә инде безнең Каз өмәсе этнофестиваль узды. Ул безнең Кылмакчы авылында узды. Чөнки безнең китапханәләр, без авыл, шәһәр китапханәләре берлектә эшли. Шуннан Кылмакчыда узган әлеге этнофестиваль ул инде республика күләм зур чара булып узды. Киләсе елга да проектларыбыз бик күп. Ул безнең инде Сөлге фест дигән грант оттык бит инде июль аенда булыр дип өмет итәбез. Шулай ук Авылча дигән проектыбыз грант табыз отты. Улда безнең авылда булачак, Кызыл Чапчак авылы җирлегендә узачак. Шулай ук авыл яши дигән республика күләм проект эшләп килә бит инде, ул 22нче елдан бирле эшләп килә. Ләкин без быел менә үзебездә шулай ук Кызыл Чапчак авылы җирлегенең эшмәкәрләре белән уздырдык. Ул анда безнең менә
ничек әйтим инде, умартачыларыбыз, шулай ук каз, кош, корт үстерүчеләр килеп, яшьләргә әлеге үз эшләрен башлап җибәрүдәге беренче адымнары хакында сөйләделәр. Без инде китапханәчеләр үз чиратында әлеге очрашуны китаплар белән баеттык. Шулай ук инде безнең хәзинә проектыбыз эшләп килә. Хәзинә проекты кысаларында инде без үзебезнең шәһәребездәге барлык мәктәпләрдә булабыз. Үзебезнең татар милләтенең ничек әйтим инде, классик язучылары белән таныштырабыз укучыларны. Шулай ук безнең шаярыш проекты эшләп килә. Әлеге шаярыш проекты кысаларында инде без үзебезнең күллиятләрдә булабыз, студентларыбыз белән аралашып, менә шундый язучыларның тормышын, иҗатын интеллектуаль уеннар аша үткәрәбез. Ул бик тә ничек дип әйтим инде, тирән фикерле, тирән мәгънәдә алып барыла безнең бүгенге көндә бит инде безнең беркемгә дәген сер түгел, яшьләребез татарча бик белмибез бит инде. Шуңа күрә безнең русчалы, татарчалы бара торган әлеге очрашуларны студентларыбыз яратып кабул итәләр. Һәм ул ярыш рәвешендә алып барыла. Шулай ук инде китапханәбездә быел китапларыбыз дагын булды бит инде. Үзебезнең Камытаңнары әдәби берләшмәсе язучылары үзләренең китапларын чыгарып сөендерделәр безне. Инзилә Галиуллинаның китабы чыкты безнең, Рәмзия Вәлиеваның китабы чыкты. Әлеге китапларга инде без әлбәттә үзебезнең тәкъдир итү кичәләрен уздырабыз. Шулай ук менә әле күптән түгел генә Инсаф Кашаповның китабы табадан төште. Әле кичә генә кулыбызга алдык. Һәм дә инде бик тә куанычлы вакыйга, Никифор Тукмачевның китабы чыгачак январ аенда. Менә шулай язучыларыбыз белән бергәлектә рәхәтләнеп, матур иттереп яшибез, үзебезнең ничек дип әйтим инде, милләтебезнеңгә хезмәт итәбез. Әмсәзин Нуровна, эчтәлекләнгәнегез һәм башкарылган күркәм эшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Үзегезгә киләчәктә дә шулай бергә кулны кулга тотынып эшләргә насыйп булсын. Амин. Түбән Кама олы кирәкле, сәләтле, тырыш шәхесләргә бик бай шәһәр. Безнең яшьләребез моңа ачык дәлил. Каршы алыгыз, Нәфис Шәйдуллин. Hayım belene basiyeneşe, siga bitte kileşe. Min yıl ömür tüllep siga, teküklerden neşe. Bir yigit tekü sirpesa, 70 yigitin yaşa mileşe. Hayım belene basiyeneşe, siga bitte kileşe mileşe. Bir yigit tekü sirpesa, 70 yigitin yaşa. Hayım belene basiyeneşe, siga bitte kileşe. Balında var şeşek siga, yılma yuvanleşe. Oğlumuzun güzelleri, metin halısıyla şemileşe. Hayım belene basiyeneşe, siga bitte kileşe mileşe. Oğlumuzun güzelleri, bütün halısıyla Oğlumuzun güzelleri, bütün halısıyla şemileşe. Sen misiniz? Yakınlaşıp kileşe яңа yıllar bilen sizne. Рәхмәт сиңа бик зур, Нәфис. Рәхим ит безнең янга. 2025 ел синең өчен нинди вакыйгалар белән истә калды? 2025 yılının her gününde mena istə qalırlığı, çünki men bugünkü gündə Nazib Ceyganov ismindəgi Qazan Dövlət Konservatoriyasında bilim alam. Men anda 2 bölükdə okum, şulay vokal həm bayan bölüklərində. Oku dövründə men öz üstümdə işləyim, kamilləşəm, türlü çaralarda qatnaşam. Spektakllərdə oynayırıq. Orkestrda şulay oynayım, orkestrda oturam. Vaqt bulğanda yol günlərində Түбән Камага кайтырга тырышам.
Шушында чакырган төрле чараларда катнашырга шулай ук тырышам, кайтам вакытым булганда. Шулай елым узып китте. Быел без елан елын озатабыз, ә икенче ел нинди ел икәнен беләсеңме? Әлбәттә беләм, киләсе ел ат елы. Ул безгә тик уңышлар гына алып килсен. Шулай булсын. Ат йылында туганнарны, якыннарны нәрсә белән сөендерергә, табында нинди ризыклар булырга тиеш? Бу хакта безгә оста кулы Түбән Камалы Чулпан Ангарова сөйләп. Исәнмесез? Исәнмесез. Мин сезгә яңа ел табынына безнең Түбән Камалларга, телевизор караучыларга үзебезнең гаиләдә яратылып ашала торган кабымлык тәкъдим итәсем килә. Бу кабымлык спорт белән шөгыльләнүчеләр, шулай ук сәламәт яшәү рәвеше алып бара торган кешеләр өчен бик файдалы һәм тәмле булыр дип ышанып калам. Моның өчен безгә тузы кыяр, үзегез яратып ашый торган крекер печеньесы, творожный сыр, тунец консервасы, укроп, кызыл суган һәм бизәү өчен гранат төшләре алырга мөмкин. Шушы продуктлардан без начинка ясыйбыз. Һәм шушы начинканы алып, укропны вак итеп турыйбыз. Шушы начинканы алып, укропка салабыз. Кул белән ширше рәвешендә формага китерәбез шушы эшлек белән укропны. Һәм крекер печеньесын üstüne koyarız. Hem granat tüşleri bilen bizerge mümkün. Granat tüşlerin yıldız rəvişində qoysan da bula, şulay uq şırşı oyunçıqları rəvişində tizsəgiz də bula. Həm mənə şuшы rəvişli bizning яңа ел табынına mənə şunday matur файдалы кабымлыклар килеп чыга. Яңа ел котлауларсыз буламыни? Сездән яңа ел теләкләре. Телевизор караучы тамашачыларга исәнлек, саулык, алдагы ат елы безнең илебезгә тынычлык алып килсә иде, Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Ак бәхетләр, балалар исәнлеге, әти-әниләребез исән булсын, илләребез тынычлансын. Барлык халыкка да имин, шатлыклы тормыш. Кыш бабай! Кыш бабай! Kim bilir kolay motor etip şakıra deyse, malakaylarım közümsüzlük bilen kötüp duralar. İsenler misiniz, sağlar mısınız? Исәнмесез, бабай! Yarar mı ne bit? Nihayet bir yıl ötüp de gitti mi? Küttünüz mü son kış babayını? Көттек. Sağındınız mı? Hani kucaklamışsınız. Yarar mı ne bit? Neyse, bulaklar tutarsız mı indi? Yaxşı, demek bulaklar. Hayali karkızı, çıkaralı bulaklarımını. Hazır karıyız. Vay, avav, kaya gitken bunda bulaklar. Karavuzeli kötü sağlığız. Yok. Неужели? Бүләкләр төшеп калган. Сібірде қалдым екен мен. Bana hiçsiz düzeltirge gerek. Ay, indi nerede varlığa geldi be. Bana güzel. Versem iken bu. Kimin bulağı? Ya bu sizin bulağı değil bu. Шыршы бүләге. Bu Snigavik'nin bulağı Karı babaynıqı. Simbolik bulak. Şırşı. Pıyala şırşı alıp geldik sizge. Рәхмәт. Şırşı kayını temtimler bilen tuturup durursunuz yarıyma. Gelgen kulaklarını silarsız. Рәхмәт, Кыш бабай, рәхмәт. Рәхмәт, бабай. Yarar. Nerse ettirge gerek? Dilekler tileyimizin değil mi? Kadirli dostlarım, Түбән Кама halkı, мен sizge şuşu ozıp bara turgan yılda bütün bulgan üpkelerinizni kaldırıp, яңа yılga ümit, hıyal bilen kirewinizni tileyim. Qanağatlik hisi buldurıgız. Barlık bulgan işinizde, gailengizde, dostlarınızda qanağat
бәхетлек хисе тудырсагыз, ул икенче сүз белән бәхет дигәнне аңлата. Сау сәламәт булыйк. Бергәләшеп, аралашып яшик. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең белән бергә булганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Яңа елда ак бәхетләр, якты өметләр, яңа уңышлар һәм корычтай сәламәтлек булсын. Киләсе елда да бергә булыйк. Thank you.